إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, иксез-чиксез ризыклар, нигъмәтләр белән адәм балаларын тәрбияләп торучы, аеруча адәм балаларын хөрмәтле итеп яралтып, дөньядагы барлык ризыкны алар өчен, ягъни безнең өчен бар иткән Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләргә һәм изге гамәлләр кылып, кабул була торган изге гамәлләр кылып яшәүләрне насыйп итсә иде. Пәйгамбәребез бер вакытны үзенең сәхабәләренә мондый сорау бирә. Пәйгамбәребезнең методикасы бар. Кызыктыра торган, кешенең игътибарын үзенә җәлеп итә торган методика дип атала. Туп-туры ул сөйли башламаган, иң беренче баштан сорау бирә. Сорау биргән вакытта кешенең игътибары үзгәрә. Әлә унәббиукум би хайри агмаликум ди. Хәбәр биримме сезгә? Сезнең иң хәерле булган гамәл хакында ди. Иң хәерле булган гамәл хакында хәбәр биримме ди. Сөйләргәме сезгә? Кирәкме ул сезгә? Ә кемгә ул кирәкмәсен? Иң хәерле гамәлнең нинди икәнлеген беләсебез килә. Хәтта җәмәгать әле бу гамәлне кешеләр кылмасалар да беләселәре килә. Нинди изге гамәл икән ул? Нинди изге гамәлләрнең иң хәерлесе? Кайсы икән ул дип сорыйлар бит инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу сораудан соң дәвам итә. Ва әзкаһа инда маликикум. Аллаһ янында сезне иң каты, яхшы итеп, җиренә җиткереп чистарта торган гамәл турында әйтимме ди. Ва арфагуха фи дәрәҗәтикум. Дәрәҗәләрегезне күтәрә торган, иң каты итеп күтәрә торган әйбер хакында хәбәр биримме? Күрәсезме, ничек җәмәгать кызыктыра пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Дәрәҗәләрегезне күтәрә торган, Аллаһ каршында дәрәҗәләрегезне күтәрә торган изге гамәл турында әйтимме? Дәвам итә. Ва хайрул лакум мин инфақи захаби вал варик. Алтын белән көмешне алып, садака итеп бирүгә караганда да хәерлерәк булган әйбер турында әйтимме сезгә, ди. Вә ән тәлкау гадувакум һәм дошманыгыз белән очрашып, Алар сезгә каршы кылычлары белән сугудан һәм сез дә аларга каршы кылыч белән сугудан да хәерлерәк. Бу җиһад. Анардан да хәерлерәк булган әйберне сезгә өйрәтимме, әйтимме дигәч, менә хәзер әйтеп бетерде соравын. Сәхабәләр әйтәләр: Бәлә, я Расулаллаһ, әй Аллаһ илчесе, әлбәттә безгә хәбәр бир, дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм кыска гына итеп әйтә, Зикруллаһ. Ике сүз. Аллаһны зикр итү ди. Аллаһны искә алу. Аллаһны искә алу, җәмәгать, субханаллаһ, әлхәмдүлилләһ, вә ла илаһә иллаллаһ, валлаһу әкбәр, вә ла хәүлә вә ла кувәтә илля билләһ, Коръән уку, намаз уку, вәгазь сөйләү, дәресләрдә катнашу, менә шушылар барысы да зикер. Менә бу Аллаһ Тәгалә каршысында иң хәерле гамәл булып тора зикер итү. Әнә Коръәндә әгәр дә Коръәннән укып карасак, Аллаһ Тәгалә һәр вакытта әйтә: Узкуруллаһа зикран кәсира. Күп итеп Аллаһны зикр итегез ди. Таба алмыйбыз башка гамәл гыйбадәтләрне күп итеп кылыгыз дигәнне. Күп итеп ураза тотыгыз, күп итеп намаз укыгыз, күп итеп садака бирегез, күп итеп фәлән. Ләкин бердән-бер әйберне Аллаһ Тәгалә әйтә, күп итеп зикер итегез Аллаһ Тәгаләне. Телегез, ди, һәр вакытта юеш торсын, ди, Аллаһны зикер итү белән. Мәчеткә киләбез, юк барны сөйләп килгәнче зикер ит. Кайтканда юк барны сөйләп кайтканчы зикер ит Аллаһ Тәгаләне. Кыямәт көнендә җәмәгать үзенең гамәл дәфтәрендә кеше гамәл дәфтәрен ачып укып карый хәзер. Анда күп тәүбә истигъфар таба. Күп тәүбә истигъфарны тапса, ди, үзенең тәүбә истигъфарын, ул кешегә җәннәт дип пәйгамбәребез әйтә. Бу зикр, тәүбә истигъфар кылу, тәүбә итү, Аллаһ Тәгаләне искә алып, гафу сорау, бу зикр. Җомга намазыннан соң, борылып өйләрегезгә кайтып киткәннән соң, ди Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Фәизә кудиятис салату фанташиру фил арди вабтагу мин фадлиллаһ. Таралыгыз өйләрегезгә, кем кая эшли, шушы эшләрегезгә таралыгыз ди. Ләкин вәзкуруллаһа кәсиран ләалләкум туфлихун. Ләкин Аллаһны күп зикер итәргә онытмагыз. Сезнең котылуыгыз, сезнең уңышка ирешүләрегез, бәхетле булуыгыз шунда, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Эш бетте түгел. Зикер итегез Аллаһ Тәгаләне һәр вакытта. Телебез белән Аллаһ Тәгаләне зикер итмибез, бәдрәфтә генә. Анда хәтта сөйләшмибез дә, сөйләшергә дә ярамый. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, тере кеше белән үлгән кешенең аермасы. Әгәр бер кеше Аллаһны зикр итсә ди, ул тере кеше ди. Әгәр дә Аллаһны зикр итми торган кеше булса, ул үлгән кеше кебек ди. Мислю мислю хайил хайи вәл мәйит. Тере һәм үлгән кеше кебек аермасы. Аллаһны зикр иткән кеше, искә алган кеше, ул тере кеше. Аллаһны искә алмый икән, телендә сүгенү, юк бар сүз, анекдот, оятсыз анекдотлар, гыйбрәтле анекдотлар түгел, оятсыз анекдотлар гел кеше бик күп ятлаган була аны гомер буе. Ул аны чыгарып бетерә алмый хәзергесе вакытта да. Гомер буе кабатлаган сүзләре аның, әшәке сүзләре, шушындый начар сүзләр инде, әхлаксыз сүзләр. Шушыларны сөйли җәмәгать. Кешене көлдерәм дип сөйләргә тырыша. Ләкин җәмәгать бу хәсрәт. Ә зикер, Аллаһны зикер итү, иң хәерлесе. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи вә сәлләм, Аллаһ Тәгаләнең ди махсус фәрештәләре бар. Без фәрештәләргә иман китердек. Иманның алты шарты бар, шушы шартларның берсе фәрештәләргә ышану. Фәрештәләрнең махсус фәрештәләр бар, специальный фәрештәләрне сәяхәтче фәрештәләр дип атала. Путешественники. Сәяхәтче. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәләм Бухари һәм Муслим китергән хәдистә Әбу Һурайрадан радияллаһу анһу Пәйгамбәребез әйтте ди саллаллаһу алейхи вәсәләм фәрештәләр бар ди Аллаһ Тәгаләнең аерым сәяхәткә чыгып китәләр. Һәм алар болай гына түгел, Дөнья күреп йөри торган фәрештәләр түгел, ә бәлки максатлары нәрсә? Эзлиләр, кайда Аллаһыны зикер итәләр, дип. Кайда Аллаһыны зикер итәләр? Кайда Аллаһыны зикер итә торган түгәрәкләр бар, кружок. Ягъни ул түгәрәккә утыру гына түгел, анда җыелышып вәгазь сөйлиләр. Җыелышып дәрес алып баралар. Дәрескә киләләр. Шушы мәҗлесләр турында сүз бара. Әгәр дә тапсалар ди, килегез монда дип әйтәләр ди, бер-берсенә һәм канатлары белән каплыйлар шушы Аллаһны зикер итеп утырган Коръән укыган, Коръәннең вәгазен сөйләгән, дәрес бирә торган кешеләрне канатлары белән каплыйлар, ди. Дөньяның күгенә хәтле, ди, җәмәгать. Дөньяның күге бар, ул беренче кат. Менә җирдән алып беренче кат күк. Дөньяның күгенә хәтле каплап утыралар, ди. Фәрештәләр канатларын җәя шушы кешеләр өстенә. Алар белән бергә таралышканнан соң зикр итүчеләр, алар менәләр күккә. Аллаһ Тәгаләнең хозурына менеп җиткәннән соң, Аллаһ Тәгалә алардан сорый. Пәйгамбәребез әйтә, Аллаһ Тәгалә ди, аларның кайда булганнарын да, нишләгәннәрен дә һәм кемнәр янында булганын да бик яхшы белә ди, ләкин сорый. Кайда булдыгыз? Фәрештәләр әйтәләр шул вакытта, без зикер мәҗлесендә булдык. Ә нәрсә эшлиләр соң алар? Субханаллаһ дип әйтәләр ди. Аллаһны бөтен кимчелектән паклыйлар. Әлхәмдулилләһ дип әйтәләр шушы дәрес вакытларында, шушы зикер вакытларында. Лә илаһ иллаллаһ дип әйтәләр. Аллаһу әкбәр дип әйтәләр. Мактыйлар ди, ягъни синең динеңне өйрәнеп, сине олылыйлар. Аллаһ Тәгалә сорый, ә нәрсә сорыйлар алар миннән? Нинди җыелышуларның максаты нәрсә? Җәннәтеңне сорыйлар ди. Җыелышуның максаты җәннәт. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән була торган җәннәт иң зур бүләк. Җәннәтеңне сорыйлар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, шул вакытта Аллаһ Тәгалә сорый. Алар әллә минем, әллә минем җәннәтемне күргәннәрме ди. Ничек җәннәтне сорарга була? Юк ди, күрмәгәннәр ди, ләкин каян беләләр? Коръән аркылы, пәйгамбәребезнең сөннәте аркылы. Күрмәгән килеш кызыгып-кызыгып сорыйлар ди, җәннәтеңне бир, бир Раббым дип әйтеп. Әгәр дә алар ди күрсәләр ди, тагын да катырак кызыгырлар иде ди фәрештәләр әйтә. Ә нәрсәдән сорыйлар тагын саклауны? Җәһәннәм газабыннан сакла дип сорыйлар ди. Килүләренең максаты шул, җәһәннәм газабыннан котылу. Әллә алар минем җәһәннәмне күргәннәрме? Утны күргәннәрме әллә ди? Күрмәгәннәр ди. Ләкин ди күргән кебек гыйбадәт кылалар ди, зикр итәләр. Һәм синең саклавыңны сорыйлар ди. Әгәр күрсәләр ди, тагын да катырак куркырлар иде һәм тагын да катырак ди гыйбадәттә булырлар иде сиңа диләр фәрештәләр. Шунда Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Фәрештәләренә әйтә шушы вакытта. Ушһидукум. Сезне шаһит итәм, ди. Сез свидетельләр, ди. Сез шаһитлар барыгыз да, ди. Аллаһ Тәгаләгә бернинди шаһит кирәкми. Вә кәфә билләһи шәһидә, Аллаһ Тәгалә үзе әйтә, шаһит буларак, ди, мин үзем дә җитәм, ди, Аллаһ җитә. Аллаһ Тәгаләгә бернинди шаһит кирәкми. Ләкин барыбер ныгытып куя Аллаһ Тәгалә. Мин сезне шаһит итәм, ди. Әнни кад гафарту ләһум. Мин аларны, ди, гафу иттем, ди. Шушында килгән кешеләрне гафу иттем, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шаһит булыгыз, ди. Мин сезне шаһит итәм, ди. Шул вакытта араларыннан булган шушы фәрештәләрнең араларында булган исәбе-хисабы булмаган фәрештәләрнең берсе әйтә: Эй Раббым, алар арасында бер бәндә бар иде, ди, зикер итәргә килмәгән. Вәгазь тыңларга да килмәгән, Коръән укырга да килмәгән, дәрескә дә килмәгән. Иннәмә җәә ли хаҗәтин. Шушы зикр мәҗлесенә килгән кешеләр арасыннан аның бер йомышы төшкән, йомышы булган бер кеше бар иде ди. Шуның ди аркасында килгән ди ул кеше ди. Алар арасында утырды ди. Шунда бер читтә утырды ди алар белән бергә ди. Анарга соң нәрсә ди? Җәмәгать, менә бу җавап ахыргы өлеше күңелләрне тетрәндерә торган җавап. Елата торган, күңелләрне селкетә торган, тибрәндерә торган, йомшарта торган Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте нинди зур икәнлеген аңлата торган җавап. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ләһу гафарту", аны да мин гафу иттем ди. Случайно гына килгән, юл уңаеннан махсус ниятләп килмәгән, Аллаһ Тәгалә гафу итә шушы кешеләр сәбәпле, шушы кереп утырган кешене гафу иттем ди. Иннәһум җуләсәу ла яшка бихим җәлисухум ди. Җавап. Алар шундый кешеләр ди, шушы мәҗлестә, шушы зикр мәҗлесендә катнашучылар, алар шундый кешеләр ди. Әгәр алар янына берәү ди килеп утыра торган булса ди, ул кеше бәхетсез булмас ди. Гыйлем алучылар, зикер тәсбихтә булган, гыйлем алучы шушы зикер тәсбих мәҗлесендә катнаша торган кешеләрнең бәрәкәте белән очраклы рәвештә килеп утырган кешене Аллаһ Тәгалә гафу иткән. Бу җәмәгать Коръәннән соң икенче урында тора торган хадисләр җыентыгында Бухари һәм Муслимдә килә җәмәгать. Менә зикр итүчеләрне Аллаһ субханаһу ва тааля ничек ярата. Шуңа күрә Пәйгамбәребезнең бер сәхабәсе Муавия ибн Әби Суфиян Коръәнне язып баручы сәхабәләреннән мәчеткә килеп керә дә төркем утырган. Нәрсә өчен утырдыгыз? Аллаһны зикр итәбез диләр. Ягъни динне өйрәнәләр. Сез шуның өчен генә утырдыгызмы ди? Аллаһ белән ант итеп әйтәсезме ди? Без шуның өчен генә утырдык ди, дип әйтәләр. Шуннан соң Әбу Суфиян әйт, э, Муавия әйтә. Мин сездән ди болай гына сорамыйм ди. Сезне гаепләп, ышанмыйча соравым түгел ди, ләкин ди бер вакытны ди пәйгамбәребез ди саллаллаһу алейхи ва сәлләм без шулай утырган вакытта ди килеп керде дә ди, әйтте ди, Сез нәрсә өчен утырдыгыз? дип әйткәч, без әйттек, ди, без Аллаһны мактарга, зикер итәргә, гыйлем алырга, Аллаһ ризалыгы өчен утырдык, дип сорадык, әйттек тә, ул бездән шуның өчен генә утырдыгызмы, дип сорагач, ди, әйе, без шушының өчен генә утырдык, дип әйтте дә, ди, аннары соң мин сезне гаепләп сорамыйм, ди, дип әйтте, ди. Шуның өчен генә, ди, сорыйм, ди, чөнки хәзер минем яныма, ди, Җәбраил галәйһиссәлам килде дә, ди, һәм әйтте, ди. Аллаһ Тәгалә сезнең белән горурланып, мактанып, фәрештәләре янында сезне телгә ала дип әйтте ди. Фәрештәләр янында Аллаһ Тәгалә шушы фәлән углы фәлән, фәлән кызы фәлән дип әйтеп, фәрештәләре янында искә ала ди. Карагыз, җәмәгать, сәхабәләрнең ничек хәдисләрне өйрәнүен. Хәтта алар нәкъ пәйгамбәребез сораганча да сораганнар хәтта килеп. Һәм аннары ахырдан нәкъ пәйгамбәребез әйткәнчә җавап та бирәләр. Җәбраил галәйһиссәлам килде һәм хәбәр итте ди. Аллаһ Тәгалә сезнең белән үзенең фәрештәләре янында мактана. Искә алып сөйли ди шушында килгән кешеләрне дип әйтте ди. Аллаһ субханаһу ва тааля безне зикр кылучылардан, күп искә алучылардан, шушындый мәҗлесләрдә, шушындый гыйлем мәҗлесләрендә, зикр кылу мәҗлесләрендә катнашуларны Гыйлем алуларыбызны Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп, Аллаһы Тәгаләнең җәннәтен сорап, Аллаһы Тәгаләнең газабыннан котылуны сорап, шушындый зикер мәҗлесләрендә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә катнашып, шушы вәгъдә ителгән иң хәерле булган Изге гамәлләрнең әҗеренә ирешергә Аллаһ Субханәһү вә Тәгалә насыйп итсә иде. Акулу каули һаза вә әстәгъфируллаһа вә ләкум вә лисаирил муъминин вәстәгъфируху иннәһу һувәл гафурур рахим.